Кишен район мәдәният йортында фестивальдә җиңүчеләрне тәбрикләү һәм башкорт эстрады йолдызлары катнашлыгында гала-концерт булды. Анда Башкортстан Республикасының мәдәният министры Әминә Шафикова белән район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин катнашты. Башкорт халкының бай мирасы, башкорт рухы байрамында катнашучылар төрле ысым күңелдән Башкорт Республика Хөкүмәте исеменнән сәламләйм. Котлау күтәрен укып ишеттерергә. Хөрмәтле дуслар, төрле аваз, күп жанрлы башкорт милли мәдәнияте һәм заманса сәнгать фестивалендә ихлас сәламләйм. Илеш районында 3-нче тапкыр үткәрелгән был матур сара башкорт халкының мәдәни традицияларын һәм заманса сәнгатен үстерүгә, яңа талантлар асылга юнәлтелгән зур байрам. Халыктың үз тамырлары менән кызыксынуы, милли йолаларына булган ихтирамы монда асык сагыла. Улы буын вәкилләре менән бергә яшьләрнең дә фестивальдә әүдем катнашуы аеруча куандыра. 2 көн дәвам иткән был сарала 600-дән ашу кеше, төрле төбәкләрдән конкурсантлар катнашуы, сараның зур абруй казануы хакында һөйләй. Димәк, аваз ситтә яшәгән милләттәшләребез менән дә бәйләнеште ныгытуга улы өлеш индерә. Был үзенчәлекле байрамды булдыруга күп кешеләрнең хезмәте салынган. Фестивальдә оештыручыларга, конкурсантларны сарага әзерләгән барлык җитәкчеләргә ихлас рәхмәтемне җиткерәм. Барыгызга да яңа иҗади уңышлар, саулык һәм гаилә иминлеге теләйм. Башкорт Республикасы башлыгы Радий Хабиров. Я благодарю всех участников, всех, кто принял участие в этом замечательном празднике. Это действительно огромное дело пригласить столько гостей, пригласить такое многоуважаемое жюри. И этот фестиваль действительно стал площадкой общения, площадкой роста, площадкой сохранения нашей великой башкирской культуры. Я знаю, что члены жюри общались с конкурсантами, с участниками. Это дорогого стоит. И я думаю, каждый подчеркнул для себя что-то полезное. Я хочу поблагодарить сегодня членов жюри за их нелегкий труд. Я хочу поблагодарить сегодня всех тех, кто поддерживал и готовил наших конкурсантов. И хочу поблагодарить, естественно, самих конкурсантов, ведь благодаря им сегодня праздник прошел на таком высоком, прекрасном уровне. И, конечно же, праздник не состоялся бы, если бы не было организаторов. И я хочу поблагодарить вас, всю вашу дружную команду, и позвольте вручить вам благодарственное письмо Министерства культуры Республики Башкортостан за то, что вы делаете огромное, большое и крупное всем нам дело. Добрый вечер, уважаемая Амина Евгеньевна, уважаемые наши жюри, уважаемые наши конкурсанты и участники конкурса. Уважаемые лишевцы, действительно на нашей лишевской земле как будто один миг прошел 2 дня вот этот конкурс, фестиваль. И мы очень рады, что именно у нас уже в 3-й раз этот фестиваль проходит. Не случайно расширяется и граница, и количество участников, и география этого фестиваля многожанровой этнической культуры, башкирской культуры АОС. Именно Евгеньевна, без вашей помощи, без вашего содействия, без пристального внимания к нашему району и этому фестивалю, этот фестиваль не образовался бы и не вышел бы в путь в жизнь. Поэтому позвольте прежде всего поблагодарить вас и вашу команду сегодняшнего жюри, которые сегодня организовали это мероприятие. Огромное спасибо. И мы сегодня еще раз доказали, насколько многогранна сегодня республика, культура республики, особенно язык. И огромное спасибо всем тем участникам, которые сегодня и вчера участвовали именно на нашей земле. Особенно понравилось выступление в сельских поселениях.
и в 3 сельских поселениях, деревне Ирсаево, деревне Старокуптово и деревне Киргиз, выступали участники и лауреаты сегодняшнего фестиваля. Залы были полные и не отпускали зрителей из деревень наших участников. Огромное спасибо всем тем районам, всем отделам культуры, которые организовали и направили. Безусловно, мы бы хотели всех наградить, всех поблагодарить. Но, к сожалению, решився, по-моему, большую часть призов на себя оттянули. Очень жаль. Анна Евгеньевна, позвольте поблагодарить ответным благодарственным письмом вас, вашу команду и за ту работу, которую вы ведете именно на нашей Ришинской земле. Очень много строится, очень много коллективов создаются, центра. И это благодаря вам, вашим усилиям и благодаря усилиям вашей команды. Спасибо. Еще раз хотел бы сказать, что всех мы вас ждем уже на 4-м очередном фестивале. Спасибо. Жюри карары белән Әбҗәлил районының Ахирәтләр башкорт фольклор ансамбле Гран-прига лаек булды. Әйткәндәй, Илеш талантлары барлык номинациялар буенча да алдынгы призлы урыннарны кулларыннан ычкындырмадылар. Хореография номинациясында 16 яшьтән өлкәнрәк катнашучылар арасында Эльвира Миннигулова җитәкләгән Росинка хореография ансамбле беренче урынны, 16 яшькә кадәр катнашучылар арасында район балалар сәнгать мәктәбенең Гүзәл Габдикеева җитәкчелек иткән Сипкелләр бию ансамбле 3нче урынны яулады. Вокал номинациясында да Илешләр сынатмады. Район сәнгать мәктәбенең Ландыш Гаптулина җитәкчелек иткән Кояшкай балалар ансамбле һәм район мәдәният йортының Лилия Тажиева җитәкләгән ветеран халык хоры беренче урыннарга лаек булды. Базытамак авыл мәдәният йортының Сандугач вокал ансамбле 3нче урынга иреште. 16 яшькә кадәр инструменталь башкару номинациясында беренче урынны Иске Кыргыздан Салават Шәрифуллин җитәкләгән Салават күпере яшь гармончылар ирекле ансамбле алды. Өлкәннәр төркемендә Олег Бурханов җитәкләгән Кайтаваз дуэты, Гыйльмулла Габдуллин җитәкчелек иткән Мирас халык фольклор ансамбле 2нче урыннарны бүлеште. 16 яшькә кадәр фольклор номинациясында район мәдәният йортының Эльвира Миннигулова җитәкчелек иткән Алтын ачкыч үрнәкле балалар фольклор коллективы 2нче дәрәҗә диплом белән тәбрикләнде. Шулай ук махсус бүләкләргә рәхмәт хатларына Бөркет төркеме, балалар сәнгать мәктәбенең укытучылар ансамбле бүләкләнде. Фестиваль кысаларында яңа проект авыл җирлекләре арасында җырлаучы авыл республика вокал иҗат конкурсына старт бирелде. Действительно, сегодня мы даем старт замечательному фестивалю, который, я думаю, охватит даже самую маленькую деревню, даже самое отдаленное село. Этот фестиваль называется «Поющая деревня». Мы хотим, чтобы как можно больше людей в нем приняли участие, ведь когда собирается 2-3 и поют, это уже поющая деревня. А во всех населенных пунктах у нас обязательно есть наши самые любимые соловьи. Поэтому мы сегодня даем старт здесь, в Илишевском районе, на Илишевской земле. И я думаю, этот марафон будет замечательный. Лучшие коллективы выступят на гала-концерте в городе Уфе. Фестиваль «Поющая деревня» объявляется открытым. Гомумән, районда 3нче тапкыр үткәрелүче фестиваль милли колоритлы булып, халкыбызның җыр-моңнары, фольклоры, хәзерге заман сәнгате белән үрелеп барып, тамашачы күңеленә хуш килде. Республика халык үзәге сакыру буенча мин Илеш иренә килдем шул фестивальгә, Аваз фестиваленә. Беренче тапкыр Илештә мин жюри агзасы булып, минем премьера Илештә именно. Был ерлектә бәгатекле мин артист буларак кына монда килгәнем бар иде. Сыгыштардан кимәле әлеге менә мин күргән бәгатеклем күргән сыгыштар алган нык күтәренке. Ер буенча ла бик менә үземә асыш булды. Илештә Яркәйдә шундай матур итеп профессиональ булмаган тавыштарын нык итеп
өйрәтелгән, вокально правильно дип, дөрес итеп тыңлаулары бик колакка ятып кына тора. Бөтен нәмә аңлашыла, шундай матур итеп йырлайдар, шундай башкаручылар әдә менә Илеш йере таланттарга бай икән дип, шуны испат итеп кайтып китәм, Алла бирһә. Бөтенне лә һөйләсәкмен. Ошо фестиваль Алла бирһә үсен, ошо фестивальдың дәвамы булыр дип ышанам. Һәм дә инде һеҙҙең был фестивальдың географияһы ла үсер дип уйлайым. Халыҡ-ара кимәлгә барып етергә яҙһын, Алла бирһә.